Хөрмәтле көн, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Текстның исеме Хикмәтле чишмә. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр, шылтырап аккан чишмәләр, мәгърур таулар һәр чак аның күңеленә якын. Туган авылым иске күрдемдә, Хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкри ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга. Изге теләкләр теләп, дугалар кылып утырганда ул шәйхләрне күрә, нурлар чылганышында кала. Еллар үтсә дә, бу чишмәдән халык өзелмәй. Аның даны киң билдәле. Чишмәне 7 күзле дип атайлар. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, Хәзрәт чишмәсендәге беренче күздән су ич. Матур буласың килсә, икенче күздән. Акыллы буласың килсә, өченче күздән су ич. Дүртенче чишмәдән бәхет татып кара. Аяк кулларың сызлаусыз булсын дисәң, бишенче күздән ич. Кайгы хәсрәт урап уссын дисәң, алтынчы күздән ич. Шатлыкта, сөюдә яшәйм дисәң, 7нче күздән ич. Хәзрәт чишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Аның тирәсе кыймалап алынган, һәр вакыт анда таза, ямлы. Һәр кемне тарта Хәзрәт чишмәсе. Хәзер яза башлайбыз. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше. Ничек? Диктанттың исемен. Текстның исеме Хикмәтле чишмә. Беренче сөйләм. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Туган ягын сагынып искә ала. Тикшерәйек. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Киләсе сөйләм. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр, шылтырап аккан чишмәләр, мәгърур таулар һәр чак аның күңеленә якын. Язабыз. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр
хәтфә үләннәр, шылтырап аккан шишмәләр, шылтырап аккан шишмәләр, мәгърур таулар, һәр чак аның күңеленә якын. Аның күңеленә якын. Тикшерәйек. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр, шылтырап аккан шишмәләр, мәгърур таулар һәр чак аның күңеленә якын. Киләсе сөйләм яңа юлдан. Туган авылым иске күрдемдә Хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала. Язабыз. Туган авылым иске күрдемдә Туган авылым иске күрдемдә Хәзрәт чишмәсе Хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала. Бик борынгылардан санала. Тикшерәйек. Туган авылым иске күрдемдә Хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала. Киләсе сөйләм. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Язабыз. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Сихри көче белән арбай. Тикшерәйек. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Яңа сөйләм. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкри ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга. Язабыз. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкри ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга. Тикшерәбез. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкри ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга.
Киләсе сүләм. Изге теләкләр теләп, дұғалар қылып утырганда ул шәйхләрне күрә. Нурлар чолганышында кала. Язабыз. Изге теләкләр теләп, изге теләкләр теләп, дұғалар қылып утырганда, дұғалар қылып утырганда, ул шәйхләрне күрә. Ул шәйхләрне күрә. Нурлар чолганышында кала. Нурлар чолганышында кала. Тикшерәбез. Изге теләкләр теләп, дұғалар қылып утырганда ул шәйхләрне күрә. Нурлар чолганышында кала. Киләсе сүләм Кызыл юлдан. Йыллар үтсә дә, бу шишмәдән халык өзелмәй. Язабыз. Йыллар үтсә дә, yıllar үтсә дә, бу шишмәдән халык өзелмәй. Бу шишмәдән халык өзелмәй. Тикшерәбез. Йыллар үтсә дә, бу шишмәдән халык өзелмәй. Яңа сөйләм. Аның даны киң билдәле. Язабыз. Аның даны киң билдәле. Тикшерәбез. Аның даны киң билдәле. Яңа сөйләм. Шишмәне 7 күзле дип атайлар. Язабыз. Шишмәне 7 күзле. Шишмәне 7 күзле дип атайлар. Тикшерәйек. Шишмәне 7 күзле дип атайлар. Хәзер яңа абзац башлана. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, Хәзрәт шишмәсендәге беренче күздән су ич. Матур буласың килсә, икенче күздән. Акыллы буласың килсә, üçüncü күздән су ич. Язабыз. Шундый легенда саклана. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, кыю буласың килсә, Хәзрәт шишмәсендәге
Хәзрәт чишмәсендәге беренче күздән иш. Беренче күздән иш. Матур буласың килсә, матур буласың килсә, икенче күздән. Икенче күздән. Акыллы буласың килсә, акыллы буласың килсә, үшінші күздән су иш. Үшінші күздән су иш. Тикшерәйік. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, Хәзрәт чишмәсендәге беренче күздән су иш. Матур буласың килсә, икенче күздән. Акыллы буласың килсә, үшінші күздән су иш. Келесі сөйлем. Дүртінші шишмәдән бәхет татып қара, аяқ қолларың сызлаусыз болсын дисәң, бешінші күздән иш, қайғы хәсрәт урап уссын дисәң, алтыншы күздән иш, шатлықта, сөюдә яшәйім дисәң, едінші күздән иш. Язабыз. Дүртінші шишмәдән бәхет татып қара. Бәхет татып қара. Аяқ қолларың сызлаусыз болсын дисәң, аяқ қолларың сызлаусыз болсын дисәң, бешінші күздән иш. Бешінші күздән иш. Қайғы хәсрәт урап уссын дисәң, қайғы хәсрәт урап уссын дисәң, алтыншы күздән иш. Алтыншы күздән иш. Шатлықта, сөюдә яшәйім дисәң, шатлықта, сөюдә яшәйім дисәң, едінші күздән иш. Едінші күздән иш. Текшіріп алайық. Дүртінші шишмәдән бәхет татып қара. Аяқ қолларың сызлаусыз болсын дисәң,
Бишенче күздән иш. Кайгы хәсрәт урап уссын дисәң, алтынчы күздән иш. Шатлыкта, сөюдә яшәйм дисәң, еденче күздән иш. Киләсе сөйләм яңа юлдан. Хәзрәт чишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Язабыз. Хәзрәт чишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Изге урын итеп саклай. Тикшерәйек. Хәзрәт чишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Яңа сөйләм. Аның тирәсе куймалап алынган, һәр вакыт анда таза, ямьле. Язабыз. Аның тирәсе куймалап алынган, һәр вакыт анда таза, ямьле. Һәр вакыт анда таза, ямьле. Тикшерәйек. Аның тирәсе кыймалап алынган, һәр вакыт анда таза, ямьле. Һәм соңгы сөйләм. Һәр кемне тарта хәзрәт чишмәсе. Язабыз. Һәр кемне тарта хәзрәт чишмәсе. Текстны язып беттек. Баштан тикшереп чыгайык. Хикмәтле чишмә. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр, шылтырап аккан чишмәләр, мәгърур таулар һәр чак аның күңеленә якын. Туган авылым иске күрдемдә, хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкри ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга. Изге теләкләр теләп, дугалар кылып утырганда ул шәйхләрне күрә. Нурлар чолганышында кала. Еллар үтсә дә, бу чишмәдән халык өзелмәй. Аның даны киң билдәле. Чишмәне еде күзле дип атайлар. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, хәзрәт чишмәсендәге беренче күздән су ич. Матур буласың килсә, икенче күздән. Акыллы буласың килсә, өченче күздән су ич. Дүртенче чишмәдән бәхет татып кара. Аяк кулларың сызлаусыз булсын дисән, бишенче күздән ич.
Кайгы хәсрәт урап уссын дисәң, алтынчы күздән ич. Шатлыкта, сөюдә яшәйм дисәң, еденче күздән ич. Хәзрәт чишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Аның тирәсе коймалап алынган, һәр вакыт анда таза, ямьле. Һәр кемне тарта Хәзрәт чишмәсе. Тәмам.